Hayırlı erте, эфирда Татарстан яңалыклары, студияда Ания Гыйбадуллина. Безнең бүгенге чыгарылышта. Республика халкын азык-төлек белән тәэмин итү көнүзәк бурыч. Хөкүмәт йортында узган киңәшмәдән нинди бурычлар куелды? Юллар яңара, башкалабызның Горький шоссесы трассасын киңәйтү эшләре башланды. Татарстан паралимпиячеләре Ханты-Мансийскида Россия һәм Белоруссия спортчылары паралимпиадасында катнаша. Россия Тышкы эшләр министрлыгының кабул итүләр йортында 2022 елда Ислам хезмәттәшлеге оешмасының яшьләр башкаласы буларак Казан шәһәре инаугурациясе узды. Чакырылган илчеләрне һәм дәрәҗәле кунакларны сәламләп Рөстәм Миннеханов тарихта беренче тапкыр бу статус күзәтүче илгә бирелүенә игътибар итте. Бу Идел буе Булгарстанда ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулуны бәйрәм итү юлында аеруча символик күренеш. Тарихи дата барлык мөселманнар өчен зур әһәмияткә ия, диде Татарстан президенты. Россия Тышкы эшләр министры Сергей Лавров үз чиратында Казанның тарихи яктан төрле мәдәниятләрнең тату яшәү урыны булуын билгеләп үтте. Татарстанда шикәргә ихтыяҗ 16 тапкырга арткан. Кибетләрнең бушап калган киштәләре дә шул турда сөйли. Карабадайга ихтыяҗ 5 тапкыр, Көнбагыш майына 9, Тузга 7 тапкыр. Бу хакта Министрлар кабинетында узган брифингта республиканың авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы җитәкчесе вице-премьер белдерде. Әмма Татарстанда азык-төлек товарлары кытлыгы өчен ал шартлар юк. Марат Җаббаров шулай ук республикада барлык социаль әһәмиятле продуктларның запаслары булуы турында сөйләде. Вазгыятьне даими контрольдә тоталар, ул тагын бер кат халыкны ажиотаж булдырмаска чакырды. Җәмгыятьне берләштерү турында Татарстанда яшәүче милли диаспора вәкилләре белдерә. Татарстан Республикасы удмуртларының милли мәдәни автономиясе төбәк иҗтимагый оешмасы идарәсе рәисе Андрей Герасимов менә булай диде. НАТО үз чикләрен киңәйтә, үз сафларына яңа дәүләтләрне кертә. Зеленский атом тыш державасына әйләнергә теләве турында игълан итә. Булай да авыр шартларда барысы да катлаулана. 24 февральдә игълан ителгән һәм башланган махсус операция безгә аңлаешлы максатлар формалаштырылган. Украинаны кырылсызландыру һәм милләтчелекне бетерү. Әлеге махсус операция 8 ел дәвам иткән сугышны тәмамларга тиеш, дип белдерде Татарстан Республикасы удмуртларының милли мәдәни автономиясе төбәк иҗтимагый оешмасы идарәсе рәисе Андрей Герасимов. Һәр кем бердәмлек яклы, бу хакта төрле өлкәдә эшчәнлек алып баручы барган экспертлар фикерләре белән таныштыруны дәвам итәбез. Россиядә яшәүчеләрнең хәзерге вакыйгалар Донецкий һәм Луганский халык республикаларында яшәүчеләр өчен борчылуларын билгеләп үтәргә кирәк. Хәзер берләшергә, бер бөтен булырга, булышырга кирәк. Россия әлбәттә мәҗбүри качакларга мөмкин булганча ярдәм итә. Россия президенты Владимир Путинның барлык гамәлләре беренче чиратта җир йөзендә тынычлыкны саклауга юнәлдерелгән, дип белдерде Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты ярдәмчесе Марина Сәгъдиева. Казанда Донецкий һәм Луганский халык республикаларында яшәүчеләр өчен гуманитар ярдәм җүзәкләре эшен дәвам итә. Битараф булмаган кешеләр вакытлыча урнаштыру урыннарына беренче кирәк-яраклар китерә ала. Балалар әйберләреннән алып канцелярия товарлары, мендәр, юрган, озак вакыт саклана торган ашамлыкларны, көнкүреш техникасын китереп тапшырырга мөмкин. Мы вместе, без бергә штабы берничә адрес буенча эшли. Шуларның берсе Идел буе физкультура, спорт һәм туризм университетында эш көннәрендә иртәнге сәгать 9-дан кичке 6-га кадәр ачык, шулай ук иртәнге сәгать 8-дән кичке 8-гә кадәр Маяковский урамы 24-нче А адресы буенча да ярдәм җыела. Республика предприятиеләреннән кирәкле товарлар җыю өчен беренче Вольская урамы, 2-нче йортта склад ачылды. Башкалабызның Горький шоссесы бөҗрасында вакытлыча транспорт хәрәкәте туктатылды. Трассада төзелеш эшләре алып барыла. Биредә нәрсәләр эшләнә, трассаны кайчан ачу күздә тотыла? Хәбәрчебез белеште. Горький шоссесын киңәйтү, төзекләндерү буенча масштаблы эшләр башланды. Шәһәргә керү-чыгу юлында хәрәкәт һәрчак тыгыз, уңайлыклар кирәк. Проект буенча өстәмә борылыш юлы була. Аны төзи башлаганчы барлык инженерлык коммуникацияларын күчерергә кирәк. Торбалардан һәм кыюлардан башлыйлар.
Хәзер менә бу җирдән коеларны күчерәбез. Бу урында юл киңәйтелә. Бөҗраның үзендә территорияны чистарталар, коймалар белән чиклиләр. Восстание урамына юл вакытлыча ябык. Болотников һәм Кылахмәтов урамнары аша әйләнеп чыгу юлы каралган. Частично будет ограничено движение по улицам. Фрунзе һәм Болотников урамнары буенча хәрәкәт өлеше шикләнә. Бу Горький шоссесында урнашкан коммуникацияләрне күчерүгә бәйле. Шоссенең проекты нинди булыр? Әлегә төгәл әйтеп бетермиләр. Юлны 6 полосага кадәр арттырулары, җир асты һәм җир өсте күчеш юлларын төзүләре билгеле. Горький шоссесын светофорсыз итәргә планлаштыралар. Ә Бөҗраның үзендә эшләр 2023 елның 1 июненә кадәр төгәлләнер дип көтелә. Алия Галиуллина, Айнур Вәлиәхмәтов, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Көнкүреш техникасы җитештерү буенча Кытайның зур корпорациясе Россия базарында кала. Бу хакта предприятиеләргә матбугат туры вакытында белдерделәр. Җитештерүне киңәйтү сәбәпле хезмәткәрләр җыялар. Бердә механизм буларак беренче смена хезмәткәрләре кирю машиналарын җыя. Алар өчен комплектлаучыларның яртысы Россиядә җитештерелә инде. Детальләрнең бер өлеше Татарстанда. Әлегә мондый форматта бер завод эшли. Быел алар икенчесен ачалар, яңа эш урыннары булдырыла. Татарстанда калган һәм предприятиеләрне үстерә торган шундый җитештерүчеләргә ярдәм итәләр дип белдерделәр Республиканың икътисад министрлыгында. 9 система төзүче предприятиенең исемлеге төзелде, шулай ук хәзер ярдәмнең яңа вариантлары да карала. Бүген Идел буе физкультура һәм спорт университетында иҗат аша тынычлык һәм бердәмлеккә дигән икенче төбәк этномәдәни студентлар фестиваленең сайлап алу этабы тәмамлана. Конкурс Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе ярдәмендә үткәрелә. Фестивальдә республика югары уку йортларының йөзләгән студенты катнаша. Алар жюри хөкеменә Татарстан халыкларының гореф-гадәтләрен һәм мәдәниятын чагылдыручы иҗади номерлар әзерләде. Иҗади бәйге вокал, хореография, инструменталь музыка, нәфис сүз номинацияләрендә уза. Быел фестивальдә Татарстанның 18 университеты һәм институты вәкилләре катнаша. Идел буе физкультура, спорт һәм туризм университетының концертлар залында финал һәм җиңүчеләрнең гала концерты март ахырына планлаштырылган. Әлбәттә, бу фестивальне без беренче тапкыр үткәргәндә, аның катнашучыларның саны булай күбәер дип уйламаган идек. Әлбәттә, инде былтыр пандемия җылы, быел пандемиядан чыга башладык. Халыкка да яңа мөнәсәбәтләр, яңа ышанычлар һәм инде киләчәктә үзебезнең илебезгә авырлыклар китерми торган заманалар шушы яшьләрнең кулы белән киләчәк дип уйлыйбыз. Менә икенче ел рәттән башкалабызның Локомотив пляжы һәм тимер юл вокзалы арасындагы территорияга законсыз кар ташлау очраклары теркәлгән. Былтыр моның өчен штраф та салынган иде. Шәһәр үзәгеннән ерак булмаган урында мондый башбаштаклыкка чик куелырмы? Хәбәрчебез кызыксынды. Яшел зонаның йөзләгән квадрат метры пычрак арасында калган. Законсыз кар эскертләре байтак җыелган шул биредә. Тиздән пычрак кар имнәре эреп юкка чыгар. Әмма табигатькә күпме зыян килә. Никадәр ком, реагентлар, нефть продуктлары, көнкүреш тизелеш калдыклары туфракка, федераль әһәмияткә ия булган Идел елгасына агып, әйләнә-тирә мохитны пычрата. Вахитов һәм Идел буе районнары хакимиятенә хәбәр итүләренчә, бирегә карны легаль рәвештә ташыганнар. Кичле кар яуганда юл хезмәтләре 500 мең тоннадан артык кар чыгарган. Кар шәһәрнең тышкы төзекләндерү комитеты һәм экология министрлыгы белән килештерелгән мәйданнарда. Шул исәптән Локомотив пляжы һәм тимер юл вокзалы арасындагы участокка урнаштырылган. Экология министрлыгында бу фактны расладылар. Тик рөхсәт ителгән җир участкының шикләрен кабат тикшерәчәкләренә ышандырдылар. Был осуществлен выезд, в ходе которого фактически... Тикшерү вакытында кар урнаштыру факторы санды. Татарстан Республикасы Росреестрына җир кишәрлегенең милекчесен билгеләү өчен запрос җибәрелә. Запрос нәтиҗәләре буенча гамәлдәге закон нигезендә чара күрелә. Росприроднадзорда да әлеге хәл Иделнең һәм вокзал янындагы территорияның торышы белән кызыксындылар. Без дә вакыйгаларның үсешен күзәтеп барабыз. Беребез дә Идел елгасының һәм шәһәр территориясенең чисталыгына битараф калмыйк. Фәнис Мөхәммәтов, Булат Шакиев, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.
Казанда быйыл язгы ташулар март азагы апрель башында булыр дип көтелә. Су басу зонасына 337 шәхси йорт-теләге, 1000-гә якын кеше яшәгән территорияны су басу куркынычы бар. Шәһәр мэриясендә аңлатуларынча, ашыгыч эвакуация чирагына 20 вакытлыча урнаштыру пункты билгеләнгән. Алар якынча 9000 кешегә исәпләнгән. Моннан тыш Казанның һәр районында мобиль төркемнәр комплектланган. Аларда язгы ташуга каршы көрәш өчен насослар, техника, белгечләр бар. Татарстан паралимпиячеләре Кытайдагы кышкы уеннардан читләштерелгәннән соң хәзер альтернатив ярышларга әзерләнә. Бу атнада Ханты-Мансийскида Россия һәм Белоруссия спортчылары өчен паралимпиада уза. Аңа ничек әзерләнәләр? Хәбәрчебез Рушан Миңнегуловның күнегүләрен карап кайтты. 18 градус салкында күнегүләр өчен киртә була алмый. Калкулыклардан күтәрелгәндә көч кирәк, ә менә таудан төшкәндә бераз иркен сугыш алып та була. Рушан Миңнегулов 2 сәгатьлек күнегүләрне калдырмый. Шул арада тренерларны да сәламләргә өлгерә. Шаңгы буенча 2 тапкыр паралимпия чемпионы төп стартка байлар сабасындагы 5 чакрымлы трассада әзерләнгән. Бу урын аңа бик якын. Хәтта Кытайдан кайтуга ук инде ул беренче эш итеп шаңгысын алып стадионга юнәлә. 3 дня же ехали, 1 день вот на лыжах катались. Кытайга 3 көн бардык, 1 көн шаңгыда шудык, 3 көн велосипедта йөрдек. Олимпия уеннары трассасын күрдек. Әмма калкулыклар күп түгел, монда күпкә катлаулырак. Рушан 13 яшендә имгәнә. Хәзер шаңгыда сул кулы ярдәмендә шуа. Дөнья кубогы этапларында җиңүләр яулады. Сочида 2 алтын һәм көмеш медаль алды. С одной палкой, как с двумя, не получается. Ты не можешь раскатиться там. Шаңгыда бер таяк белән шуу, 2 таяк белән шууга караганда күпкә кыен. Бер таяк белән даими эшләргә туры килә. 2 таякта шуганда ял итеп алырга була. Татарстан паралимпиячесенең тренеры абыйсы. Аның вакыты булмаганда Рушан дистанциягә бер үзе чыга. Трассада күпләрне узып китә. Когда он еще на их палках катается, мы на двух палках катаемся, еще сложнее. Ул бер таякта шуып та безне 2 таяк белән шуучыларны артта калдыра. Трассадан бик кызу тизлектә бара. Дөнья спорты түрәләренең битарафлыгы сәбәпле җилдә җитез Рушан Миңнегулов Кытайда паралимпия уеннарында катнашудан читләштерелде. Ул Италиядә узачак киләсе уеннарда катнашудан өметен өзмей. Алай гына да түгел, кабат җиңеп чыгу турында хыяллана. Әлегә осталыгын Ханты-Мансийскидагы ярышларда күрсәтә. У нас там вот 3 гонки будут. Бу ярышларда мин 3 узышта катнашам. Барысында да иң югары күрсәткечләргә ирешүне максат иттем. Гадел хөкем иткәндә, якташыбызның бу ярышлардан да кабат җиңеп кайтачагына шик юк. Фанис Мөхәммәтов, Айнур Вәлиәхмәтов, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары. Көнбатышның икътисади санкцияләре илебезнең агросәнәгать комплексы эшчәнлегенә зыян китерә алмый. Республикабызның күп кенә фермерлары, товар җитештерүчеләре шулай дип саный. Чит ил ырлыкларыннан, ашламалардан һәм авыл хуҗалыгы техникасыннан баш тарткан хуҗалыкларга отышлы хәл. Мондый мисаллар Лаеш районында да бар. Табай агрофирмасында кыш ите җитештерү масштабы хәтта белгечләрне дә гаҗәпләндерә. Инде берничә ел ул тулы цикллы предприятие. Каз йомыркасы чыгарудан алып, кышларны үстерү, сугым цехына, әзер продукцияны сатуга кадәр. Хуҗалыкның каз бәбкәсе инкубаторы боксларында йомырка 1 ай дәвамында билгеле бер температурада тора. Аннан казларны үстерүгә күпләп саталар. Ихтыяҗ арта бара. Илшат Мусин сүзләренә караганда, көнбатыш санкцияләре җитештерү процессына берничек тә йогынты ясамаган. Барлык азык, ашлама, хәтта терлек үзләренеке. Савым сыерлары бар. Смоленскидан тукымлы тоналар кайтартылган. Биредә алар яхшы яләшкәннәр. Техника арасында куәтле зур тракторлар бар. Бу агрегат Киров өлкәсеннән сатып алынган. Бүтін техника біздің производственнықы, именно Российской Федерациянықы, өзі елі біздің. Запчастлар білән проблемлар біздің шықмай. Бүтін минеральный удобрение алып қайтылған, дистопливо алып қайтылған, біз қырышларына шығарға әзір. Техника, машиналар язгы кыр эшләренә әзер. Орлыклар ашламай җитәрлек. Удобно, сеет отлично. Если механизатор все вовремя смотрит, то сеет отлично. Никаких проблем нет. Авыл хезмәтчәннәре быел киштәләрдә сыйфатлы продукция күбрәк булыр дип өметләнә. Мөмкинлекләр бар. Фермерлар соңгы елларда бай тәҗрибә туплады. Айзилә Батырханова, Дмитрий Второв, Дамир Мөхәммәтханов, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Лаеш районы.
Казан утлары журналы әдәби кафеда кесе китабы форматында шығып келуші сериясынан Фирдәуис Хужинның «Суслонгер» китабын тәқдир итте. Дөньяга кытышкыч булып таналган «Суслонгер» Казан утлары китапханасы сериясында шыққан 10-нчы китап. Китап авторы Фирдәуис Хужин Алабуга районы Илмәт авылыннан. Ул әдәби эшчәнлеген 1976 елдан башлап, язмалары белән республика матбугатында басылып килә. Фирдәуис Хужин үзенең «Суслонгер» әсәрендә лагерда булган авылдашлары исеменнән вакыйгаларны, андагы вахшилекләрне укучыга җиткерә. Мариэл урманнары эчендә урнашкан Суслонгер лагере турында кытышкыч дәреслек Бөек Ватан сугышы бетеп бик күп еллар узгач кына ачылды. Сугыш елларында Суслонгерда 10 мең сурыкта, 20 мең яугир хезмәттә була. Анда күпме кешенең гомере изелеп калуы бүген дә билгеле түгел. Аның менә шушы Суслонгер турындагы китабы әсәрен безнең дә татар укучыларына җиткерәсебез килде. Һәм иң кызыгы чыннан да бу тема безнең өчен әдәбият сөючеләр өчен тансык. Китап чыгуга ук инде бик күп сораучылар булды. Димәк инде менә бу 10нчы китап, әйткәнчә юбилей китабы да безнең укучыларыбыз күңеленә хуш килер дип ышанабыз. Инде алга таба да шушы серияны ай саен дәвам итәргә, әдәбият сөючеләрне шушы китаплары белән сөендерергә өметләнәбез, ышанабыз. Алабугада борынгы болгар бабаларыбызның ислам динен рәсми кабул итүенең 1100 еллыгына әзерлек бара. Тарихи материалларны җыюга керешкәннәр. Издән Алабуганың Җамыйк мәчетендә ислам тарихына багышланган музей ачу күздә тотыла. Ул Идел буе Болгары дәүләтенең ислам динен рәсми кабул итүенең 1100 еллыгына багышлана. Мондый музей булдыру фикере күптән бар иде. Хәзер аны тормышка ашырырга вакыт җитте дип сөйли Алабуга районы имам-мөхтәсибе Халим хәзрәт Шәмсетдинов. Какие у нас были мечети в нашем районе, какие медресе, как жили мусульмане, татары. Ислам тарихи музеенда нинди мәчетләр, мәдрәсәләр булуы турында мәгълүматлар, тарихи экспонатлар булачак. Татар халкында үткәннәрдән башка киләчәк юк дигән гыйбарә бар. Без дә үз тарихыбызны бергә тиешбез. Алабугада яшәүче дин кардәшләребезнең Җамыйк мәчетенә үзләрендә сакланган тарихи экспонатларны яки аларның күчерелмәләрен тапшыруларын сорыйлар. Булар борынгы китаплар, фоторәсемнәр, хатлар, шамаилләр, мөселман киемнәре булырга мөмкин. Музей будет находиться в фойе соборной мечети. Как раз вот у нас есть длинная стена. Вот во всей длине здесь будет музей. Музей Җамыйк мәчете фойесында урнаша. Бездә музей тыюлык проекты бар. Туристлар борынгы бабаларыбызның ничек яшәвен, дини омтылышларын, гыйлемнәре турында белә ала. Тарихи экспонатлар җыю 1 апрельгә кадәр дәвам итә. Тарихи ядкәрләрне бергәләп саклыйк. Алия Галиуллина, Гөлназ Гайни, Татарстан яңалыклары, Алабуга. Шушы көннәрдә, әгәр исән булса, танылган журналист, мәдәният белгече Зинфира Гыйлметдиновага 55 яшь тулыр иде. Туган көнне багышлап, туган ягы Теләче районының Балыклы авылында искә алу кичәсе узды. Син мәңге безнең йөрәкләрдә дип аталган чарадан Мөршидә Җихан репортажы. Ихлас, эшкерсез, күңелләрнең әллә нинди генә кылларын кузгалтып, кайта-кайта искә алырлык итеп үтте Балыклы клубындагы кичә. Зинфирада күп кенә ирләрдә булмаган акыл бар иде. Күп кенә ирләр аның иш нәрсәне аңлап бетерә алмый торган әйберләрне Зинфира аңлатып, әйтеп, киңәшләр бирергә мөмкин иде. Ул минем шундый дустым иде. Тәүлекнең кайсы вакытында гына шалтыратсаң да, аның белән киңәшләшеп, аңлатышып буладыр. Әлеге кичәне оештыруда башлап йөргән Мортазинар гаиләсе Зинфира Гыйлметдинованы киң күңелле, әмма күңеленә теләсә кемне якын китерми торган, һәр вакыт ярдәмгә әзер дус, сердәш иде дип искә алды. Сәхнә түренә Зинфираның кочагында үстем дип Роберт та чыкты. Ул мине иң яшьтән белә, мине туганнан ук белә дип әйтсәм дә дөрес була. Зинфира Гыйлметдинованың туган авылында искә алу концерты оештырырга дип, аның белән бергә укыган ахирәте Нәфисә тәкъдим иткән. Ул бик яхшы укыйдыр. Җиңел генә, яхшы гына, дәртле итеп спектакль куйганда инде безгә бергә куйды инде. Туфан Миннуллинның спектаклендә уйнадык. Без ал җегетләре дип инде. Бик яхшы гына уйнады ул анда, ис китәрлек инде. Бер-беребезгә мин татар телен бик белмим инде. Русча укыган инде. Шуның өчен ул миңа бик булышадыр.
Гомер җир була ала ул, таба алсаң үз киен дип язып куйган булган Зинфира гаммәви аралашу сәхифәсенең керешелешенә. Әлеге канатлы сүз белән килешми мөмкин түгел. Әйе, гомер җир була ала, әмма аның гомере иң матур җирендә өзелгән җирга әверелде. Талантлы кеше, сәләтле кеше иде, үзенең нәрсәгә кирәклеген, нәрсә кирәклеген беләде тормышта. Шуңа күрә кызганыч, әлбәттә. Бу тормышның рәхәте бар, михнәте бар. Без аны беренчектә аңа каршы килә алмыйбыз. Барыбыз Аллаһ Тәгалә карамагында. Әмма дә ләкин инде бер күңеленә китеп, күңелгә авырлык салып китте Зинфира, урыны җмакта булсын. Зөфәр, Зәйнәп, Зинфира зәңгелдәп торган исем ияләрен язмыш институтта таныштыра. Яшьлек елларындагы истәлекләр иң кадерлесе була шул. Гомер буе сине озата бара. Зинфира бер ара Зәйнәп белән Зөфәр төркемендә алып баручы буларак та эшләп ала. Аңа кадәр Мамадышта, аннан Фердинанд Сәләхов концертларын алып бара. Аннары эстрада сәхнәсеннән төшеп, журналистика сәхнәсенә күтәрелә. Мәдәни вәзгыятьне Зинфира югарылыгына җиткереп язган каләм тибрәтүчеләр юк шул, кызганыч. Нәкъ шул сәхнә журналында Туфан абый Миңнуллин белән бергә эшли. Мин мәсәлән үзем әтисез үстемәйме 6 яшьтән. Шуңа күрә миңа да менә ата иде ул. Менә шул хәтлек менә өйгә кайта торган, менә безне гел саклый торган. Сеңлем, сиңа журналда эшләргә түгел, сиңа берәр район җитәкләргә кирәк дип Туфан Миңнуллинның Зинфирага биргән бәясен искә алу кичәсендә катнашкан Данил Салихов искәртте. Сүз уңайынан шунысын да әйтеп үтик. Тиздән Туфан Миңнуллин фонды ачылу тәкъдир ителәчәк. Аны гамәлгә куюга Зинфира Гыйлметдинованың да өлеше кергән. Кайда гына эшләсә дә, һәр вакытта да безнең милләтебез, халкыбыз күңелендә сакланырлык булды. Менә дөресен генә әйткәндә, ул бит инде шушы авылда туса да, ул дөресен генә әйткәндә Какушкинада укыган, Какушкинада яшәгән, әмма ләкин аны туган авылы ничек иттереп халкы кабул итте. Ул монда кайтып, һәр вакытта да менә чишмәләрне чиштатып, шул вакытта туган авыл, киндек каным тамган җирем дип, шушы авылда да үзен танытып өлгергән кеше. Чыннан да Зинфираның игелекле гамәлләре онытырлык түгел. Ул әле дә май кояшы кебек елмайган килеш хәтеребездә яши дип уртаклашты рәхмәтле якташлары. Һәр вакытта аралашып, күрешеп яшәде. Авыл халкы белән, район халкы белән төрле чаралар оештырганда, сабантуйлар булмасынмы, башка халык җыеннары булмасынмы, һәрберсендә катнашты. Кайтты вакытлары булганда чакырып та кайтара идек. Һәм авылда бит инде аның сораулары була, киңәшләр кирәк була. Һәрберсе менә халык белән бергәләп, урталап, булган танышлар аша дип әйтсәк тә бик дөрес була торгандыр. Тормышка ашырга әлбәттә ул ярдәм итте. Без аның белән аралашып тордык. Ул инде һәр вакытта да менә әгәр дә син җирлек ашчы буларак та яшь килгән кеше ди, берәр нинди ярдәм кирәк булса, һәр вакытта да миңа шалтырат, мине һәр вакытта да белдереп тор, нинди яңалыклар, нәрсә хәбәрдар булып торган ди. Ярдәм кирәк булса, һәр вакытта да миңа аралаша аласың. Хәбәргә чыгып, мин сиңа ярдәм итәм дип торды инде ул. Искә алу кичәсе син мәңге безнең йөрәкләрдә дип аталган иде. Йөрәгендә йөртә белгәннәр нечкә күңелле була. Миңа бик җитми ул. Ул минем туган апам кебек иде. Һәр вакыт ул миңа үзенең киңәшләре белән һәр вакыт ярдәмгә килеп торган кеше иде. Республика күләм мәдәният дөньясында Зинфира хәбәрдар булмаган мәгълүмат, ул танымаган артист мөгаен булмагандыр. Озак еллар Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясенең матбугат үзәге җитәкчесе булып эшләде. Абруйлы журналлар аша сәнгать әһелләрен барлап торды. Ятимнәргә багышланган тапшырулар әзерләп күрсәтте. Артистлар, журналистлар белән табигатькә сәяхәтләр оештырды. Казан мэриясе милли бүлегенең исемен җисеменә туры китерә генә башлаган иде дә китеп барды. Кешене тулысынча онытып булмый. Иртәме соңмы, аның белән булган хатирәләр калкып чыгачак, эчеңдә яңадан кисә торган тойгыны тоячаксың дип искәрткән бер язучы. Зинфираның дуслары әнә шулай хатирәләр тулы сүзләрен зал түрендә утырган Мәймүнә апага да атап сөйләде. Һәр кемгә мең рәхмәт. Мин бу әйберләрне көтмәгәнем, бу хәдәр кеше үләдә бетә дип уйлаганым. Менә минем балама әле яшәү бирделәр дип әйтимме. Менә миңа яшәү бирделәр булар. Яшәргә көч алган Мәймүнә апага Теләче районының күренекле кешеләренә багышланган музейны да күрергә язсын. Кешене бит өмет һәм хәтер яшәтә. Зинфира үзе дә усал дөньяны яратып яшәде.
Эй, усал да икән бу дөнья, утларында яндыра да икән, туңдыра да икән бозында, тик утына салып яндырса да, бозларында калып туңдырса да, һич туйдырмый икән бу дөнья. Ник туйдырмый икән бу дөнья? Мөршидә Җиһан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Ә без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау сәламәт булыгыз.